Казан шәһәре Совет районының 11 номерлы 11 күп профилі лицейында татар телен нәтижелі һәм заманча укыту буенча семинарлар циклы башланды. Толырак Фәннүр Хәсәнов язмасында. Татар телен укытуның заманча, кызыклы ысулларын кулланып, балаларның татар теле дәресенә игътибарын арттырып буламы? Мәгариф системасында татар телен укытуда уңыш казанырлык нинди яңалыклар бар? Чит телләр өйрәнүдәге тәҗрибәне татар телен өйрәнүдә ничек кулланырга? Семинарлар әлеге һәм башка бик күп сорауларга җавап бирәчәк. Укытучыларга һәр вакыт нинтер бер азык кирәк. Укытучыга үсәр өчен, үзен камилләштерер өчен гел нинтер мәгълүмат кирәк, яңалык кирәк. Һәм инде бу татар теленә кагылмый, бөтен фәннәргә кагыла. Безнең татар теле өлкәсендә эшләгәч, үзебезчә менә татар теле укытучыларына ничек теге нинди яңалыклар, нинди яңа алымнар, нинди теге нәтиҗәле, нинди үтемле чаралар бар. Менә шулар турында шундый бер чара оештыра булдык. Без гомумән бу эшлекне берничә ел элек башлаган идек. Безнең Мәгалим дигән клуб бар. Без татар теле укытучылар белән бергәләп кичкенә компаниядә гына күрешеп, бер-беребез белән тәҗрибә белән уртаклашабыз. 2009 елда без Ачык университет өчен курс яздырдык, тулысынча менә татар телен заманча һәм нәтиҗәле укыту алымнары турында. Инде быел Казан мэриясе менә нинди чаралар үткәрә алабыз дигәч, туган телләр елы уңаеннан без үзебездән менә шундый чара тәкъдим иттек һәм Казан мэриясе җитәкчелеге моны бик теләп кабул итте дә, һәм менә шул чара буның нәтиҗәсе булып тора инде. Ягъни без бирегә Казан шәһәренең татар теле укытучыларын җыеп, бик шәп кенә, бик кызыклы спикерларны чакырып, үзләре ниндидер зур уңышка ирешкән, инде үз эшләрен бик яратып башкарган, балаларын татар теленә яраттырган, татар телен бик оста итеп укыткан төрле мәгалимнәрне чакырып, аларга үз тәҗрибәләре белән уртаклашырга тәкъдим иттек. Максат татар теле укытучыларына бер кайчан да шул үсештән туктамаска, гел нинтер яңалык эзләргә, гел нинтер яңа алымнар эзләргә, яңа үтемле чаралар эзләргә, татар теле дәресләре тагын да кызыграк, тагын да нәтиҗәлерәк булсын дигән теләктә. Семинарда Казан мәктәпләреннән 280 татар теле укытучысы катнашты. Остазлар 11 лицее директоры Алмаз Нуретдин улы Хамидуллин, 11 лицейның татар теле укытучысы Гөлфия Илнур кызы Габдуллажанова, Иннополис мәктәбенең татар теле укытучысы Альвер Дамир улы Самигуллин, 7 номерлы мәктәп лицейның инглиз теле укытучысы Госман Сәлимҗан улы Гайнуллин, Канадада татар онлайн мәктәп оештыручы Алимә Сәләхетдиновалар чыгыш ясап, катнашучыларда зур кызыксыну уяттылар. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында без әлбәттә төрле проектлар, төрле башлангычлар Казан мэриясендә башладык. Һәм инде менә шушыларның берсе ул укытучылар өчен семинарлар ни өчен кирәк. Ниндидер кызыклы алымнар кертеп эшләүче укытучылар үзләренең тәҗрибәләре белән уртаклаша. Безнең төп максатыбыз укытучыларга яңа файдалы булган методикаларны, идеяларны алар безнең шул семинардан алып, үз мәктәпләренә килеп, безнең Казан балаларына кызыксындыручан татар теле дәресләрен бирсеннәр дип. Безнең татар теле һәм әдәбияты укытучыларыбыз өчен һөнәри осталыкларын алар арттырыр өчен бу тагын бер этәргеч булыр дип уйлыйм. Чөнки безнең татар теле укытучыларыбыз бик тырыш, бердәм, алар бу семинарларга менә бүген күреп торабыз, ничек бергәләп, актив катнашып киттеләр. Дөрестән дә яңаша оештырылган семинарлар бу. Проектның кураторы 11 лицейның татар теле укытучысы Рашат Нух улы Якупов. Проект туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы азагына кадәр дәвам итәчәк. Фәннүр Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.